Мен бәхетлімін, шибәрмін, һәм мені барысы да өз ите. Минем йөрәгемдә мәхәббәт ялкыны. Ул бары җиһанны җылытадыр. Минем гаиләм ул бәхет чыганагы. Гаиләм ныклы терәгем, минем таянышым, йөрәк җырым, сер сандыгым һәм илһам чыганагым. Мин тормышымның һәрбер көненә сөенәм. Мин бәхетлемен. Мин галәмгә, Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтлемен. Тирә-ягымда шундый гүзәллек. Минем бәхетем үз кулларымда. Мин бәхеткә лайыкмын. Мин бәхет өчен туган. Мин барсысында тыныч кабул итәм. Мине яраталар. Мине хөрмәт итәләр. Алда мине бары тик яхшы хәбәрләр генә көтә. Алда мине мөгъҗизалар көтә. Мин булдырмаган эш булмас. Мин тормышыма шатлык һәм уңыш җәлеп итәм. Бәхет йолдызым мине дөрес юлдан алып бара. Мин хатын-кыз. Минем энергиям ташып тора, һәм мин барысына да өлгерәмен. Мин тормышның рәхәтен тоеп яшим. Уңыш белән иминлек минем тормышымда бергә, кулга-кул тотынышып баралар. Мин бәхет нурларына кыйнам. Мин тәнемнең һәр күзәнәгендә бәхет кыйпылчыкларын тоям. Минем өчен бәхет халәтендә булу табигый. Уңышлы булу минем яшәү рәвешем. Мин үземә һәм үз бәхетемә ышанам. Мин чын хатын-кыз һәм шуның белән горурланам. Мин искиткеч әни. Мин иң яхшы җитәкче. Мин профессионал. Кыюлык һәм тәвәккәллек минем көчле сыйфатларым. Мин искиткеч хатын, тугрылыклы тормыш иптәше. Мин бәхетлемен. Хәзер шушы мизгелдә.